Исәнсез, хөрмәтле халык иҗатын, музыка уен коралларын яратучы тамашачыларыбыз. Уен коралларының формасы, зурлылыгы, материалы, хәтта тембры кешеләрнең кайда яшәү белән, халыкның нинди шартларда, нинди табигатьтә яшәү белән тыгыз бәйле. Мисал өчен, кыргыз халык музыка уен коралларын алыйк. Инде кыргыз музыкасы табигать һәм табигатьтә яшәү рәвеше белән аваздаш. Менә алыйк аларның җырларын, җырлардагы сүзләрдә аларның табигате чалына, күчмә яшәү рәвеше чагыла. Инде хәтта инструменталь композицияләрне алганда да, анда инде табигать белән бу музыка аваздаш. Без беләбез кыргыз халкының күп кенә уен коралларын. Мәсәлән, кыргыз халкы дигәндә күз алдына килә кыяк, мәсәлән, комуз, керне уен кораллары. Инде без бүген кыргыз халкының жыгач, авыз, комуз дип аталган музыка уен коралы турында сөйләшербез. Кыргыз халкының теле төрки тел. Безнеке татарныкы шикелле. Шуңа күрә аның теле безгә аңлаешлы. Инде без жыгач, авыз, комуз дигәндә безнең татар теленә бик охшаш. Әйдәгез әле карап китәйек әле. Жыгач димәк агач дигәнне аңлата, авыз димәк авыз дигәнне аңлата, комуз димәк кубыз яки гомумән уен корал дигәнне аңлата. Инде тапшыруда аңлаешлы булсын өчен мин бу уен коралын агач, авыз, кубыз дип әйтермен, яки агач, кубыз дип кенә дәшермен. Инде агач, кубыз иң борынгы уен кораллар рәтенә керә. Бу уен коралы инде тимер кубызга кадәр барлыкка килгән. Музыкаведлар шундый фикердә, бу уен коралы бер үк вакытта берничә җирдә барлыкка килергә мөмкин. Мәсәлән, Сибир халкы шушы уен коралын биредә үскән, тайгада үскән агачлардан ясаган булсалар, мәсәлән, көньякта яшәүче халыклар, мисал өчен, бамбук агачыннан ясый торган булганнар. Агач кубызны бер башында таррак булган агач пластинадан ясыйлар. Бу уен коралының озынлыгы каядыр 18 см тәшкил итә, киңлеге 2 см тәшкил итә. Шушы пластинаның уртасында тел уелган, телгә бәйлиләр 30 см озынлыкта ефәк җеп бәйлиләр. Менә шушы җеп пластинаны тарта, авызга тириләр, пластинаны җеп ярдәмендә тарталар һәм менә шунда тавыш барлыкка килә. Инде бу пластинаны ясыйлар, мәсәлән, зелпе агачыннан, барбаристан ясыйлар, яки бүре җиләге дибез, яки карга миләшеннән ясыйлар. Элек-электән агач кубызда хатын-кызлар уйнаганнар. Инде замана үзгәрә бара, бүгенге көндә бу уен коралында ир-атлар да уйныйлар. Әгәр без тимер кубыз белән чагыштырабыз икән, тимер кубызның теле йомшаграк, сыгыла, шуңа күрә аның тавышы да озакка тирбәлеп тора. Агач кубызның теле каты, бөгелми, сыгылмый, шуңа күрә аның тавышы кыска-кыска гына бирелеп ала. Инде электән үк бу уен коралында бурдон тавышы ярдәмендә төрле табигать тавышын тасвирлаганнар. Инде бүгенге көндә шушы уен коралында ялгыз музыкантларына түгел, музыкантлар берничә музыкант төрле коллективларда, ансамбльләрдә берничә музыкант уйный. Инде хәзер сүздән музыкага күчик. Бездә бүген кунакта махсус музыкант, ул Кыргыз Республикасының мәдәният отличнигы, Устат Шакирт исемле традицион музыка үзәгенең музыкаль җитәкчесе Кутманалы Султанбеков безгә Күк исемле кыргыз халык композициясын уйнап күрсәтер. Әйдәгез әле бергәләп тыңлыйк.
Инде бик зур рәхмәт сезгә. Шуннан да үзенчәлекле тавышы агач кубызның. Бик зур рәхмәтемне җиткерәсем килә Устат Шакирт үзәгенә, аның музыкантларына, җитәкчеләренә. Чөнки алар үзләренең традицион кыргыз музыкасын саклыйлар. Инде бу үрнәк булып тора башка республикаларга, башка халыкларга да яхшы үрнәк булып тора. Менә шундый фидакәр музыкантлар, җитәкчеләр аркасында безнең традицион музыкасы яңа төсмерләргә бай була. Һәм инде үз юнәлешендә үсә. Һәм инде башка халыкларга, бөтен дөньяга танылып килә. Шушы яхшы нотада без үзебезнең сәхифәне төгәллик. Исән сау булыгыз, киләсе очрашларга кадәр.